Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тур эфирда сезне сәламлим мин Айзилә Батырханова. Бүген 1 сентябрь белем бәйрәме. Барыгызны да, укучыларны да, укытучыларны да, әти-әниләрне дә шушы бәйрәм белән котлыйбыз. Уку елы дәвамында һәр уку көне бүгенге бәйрәм кебек якты, матур булсын. Белем үрләренә менү балаларга бик җиңел бирелсен иде дип телибез. Яңа уку елы хәерле сәгатьләрдә башланып, барлык балалар исән-сау укысыннар. Заман чынбарлыгы безгә яңа төрле уку алымнары тәкъдим итә. Укыту процессының әкренләп цифрлаштырыла баруы һәм инде Россиядә белем оешмаларының милли мәгариф мәсьәләләренә аерым игътибар бирүе татарча онлайн мәктәп төзүгә этәргеч биргән. Әлеге платформа ничек барлыкка килгән, аның нәтиҗәлелеге нидән гыйбарәт? Бу турыда тулырак итеп студиябыз кунагы КФУ каршындагы 2нче татар гимназиясының мәгълүматлаштыру буенча директор урынбасары Рөстәм Гыймранов силәр. Рөстәм әфәнде, исәнмесез, хәерле көн, бәйрәм белән сезне. Рәхмәт, исәнмесез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Форсат белән мөмкинләнеп, ин беренче чиратта балаларны, әти-әниләрен, укытучыларны һәм бөтен хезмәткәрләрне бу өлештә эшләгән бәйрәмләр тәбриклим. Менә сез сорау бирдегез, ничек бу проект дөньяга килде. Идея авторы бу проектның Рамил Рашитович Гайнуллин, 2нче гимназияның директоры. Матди ярдәме безгә күрсәтте тел комиссиясе, шәхсән Марат Готов улына рәхмәт әйтәсе килә һәм безнең Мәгариф һәм фән министрлыгына. Менә минем үзем дә еш кына милли мәгарифкә багышланган форумнарда булырга туры килә һәм инде бик күп кызыксыну уята әлеге татарча онлайн мәктәп. Шуңа күрә безнең тамашачыларыбыз да нәрсә турында сүз барганын аңласыннар өчен әйдәгез видео карап үтик һәм инде менә безнең тамашачыларыбыз физика өлкәсендә үз белемнәрен яңартсыннар әле. Физика сүзе нәрсәне аңлата? Әлбәттә, дөрес җавап биргәннәргә афәрин. Физика сүзе грекча фьюзис сүзеннән алынган. Һәм инде табигать дигәнне аңлата. Димәк, физика табигать турында фән. Физика сүзенең билгеләмәсен беләбез. Хәзер инде 2нче сорау барлыкка килә. Физика нәрсәне өйрәнәсең? Ничек уйлыйсыз? Физика нәрсәне өйрәнә? Әлбәттә, физика үзгәрешләрне өйрәнә. Мәсәлән, без боз кисәген җылы бүлмәгә кертеп куябыз. Һәм ул нишләячәк? Әлбәттә, эриячәк. Яисә, чәйнеккә су салып, аны кайнатырга куйсак, аның эчендә су кайнаячак. Бу һәм барлык башка күренешләрне физика өйрәнә дә инде. Күк күкрәү, су кайнау, боз өрү, җил исү, һәм инде таш шу белән яшен сугу, булар барысы да күренешләр. Менә шулай итеп, физика, химия, алгебра, геометрия, математика һәм бик күп төрле фәннәрне татарча өйрәнергә мөмкинлек бар. Рөстәм әфәнде, минем инде менә мәгълүмат буенча, миңа бирелгән мәгълүмат буенча, әлеге татарча онлайн мәктәпнең оеткысы 2020 елда дистант укуга күчкән чорда барлыкка килгән икән, әйме? Һәм менә шул сезгә берникадәр үтәргеч биргән. Бу чынлап ташлаймы? Дөрес, шулай. Мин безнең тамашачыларга кыскача проект турында аңлатасы килә. Кыскача әйткәндә, ул башлангыч һәм урта мәктәп программасы буенча 7 минуттан тора торган татар телендә видео дәресләрдән тора. Һәр видео дәрес 2 өлештән тора. Ул теория өлеше һәм практика өлеше. Ул дәресләрне укучылар да, укытучылар да куллана ала, чөнки һәрбер видео дәрес астында бездә бар конспект һәм презентация. Димәк, укытучылар я топ-туры аларны кулланалар, я үзләренә мисал буларак инде үзенең нинди дәресләрне алар базасында оештыра алар. Бу хусусан милли мәктәпләрдә яңа килгән укытучылар өчен бик зур ярдәм.
булачак. Менә без карап үтәбез, әйе, монда күбрәк яшь укытучылар. Бу шулай махсус сайлап алындымы? Нәкъ менә яшь укытучыларның белем бирү, нәкъ менә бу татарча онлайн мәктәптә. Без үзебезнең бу проект икенче татар гимназия базасында әлегә оештырыла. Һәм без үзебезгә тырышабыз яшь укытучыларны шәкергә, чөнки балалар белән эшләгәндә аларның аерым эстәнлек бар, чөнки алар балалар белән Бер дулкында дип әйтик, әйме? Бер дулкында алар белән бер аларның нәрсә белән решилерәк, кешерәк беләләр. Шуның өчен ниндидер мөнәсәбәт аеруча якын аларда. Менә без инде әйтеп үттек, бу татарча онлайн мәктәп платформасы икенче гимназия өчен генә түгел, ягъни һәркем аны үзенә куллана ала. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк, кая керергә кирәк, бәлки аңлатып үтәрсез? Әйтәсем килә, бүгенге көндә инде безнең платформаны Саратов өлкәсендә кулланыла һәм башка Россия регионнардан безгә Димәк, Россия төбәкләре шулай ук бик шатланып кабул итте бу проектны, әйме? Таныштылар, ышаттылар, чөнки аларда шул ук дәреслекләр мәсьәләсе бар. Бу проект өлешчә ул мәсьәләне шишә. Әйе, димәк инде алар теге татарча дәреслекләр килеп җитмәү сәбәпле, нәкъ менә татар телендә рәхәтләнеп, шушы төрле фәннәрне куллана алалар. Аннан соң шунысын да әйтергә кирәк, менә бу татарча онлайн мәктәп 5 модульдан тора. Монысы нәрсәдән ибарәт? Дөрес әйтәсез, безнең проект 5 модульдан тора. Бүгенге көндә төп эш бара уку модуле. Димәк, ул менә әйткәнчә мәктәп программасы буенча видео дәресләр һәр фәндән, бүгенге көндә әйтик, алгебра, геометрия, математика, физика, химия фәннәре беренче уку елын алып, мәсәлән, химиядан ул 8нче сыйныф, тип 16 тема без алабыз, һәм ул нәрсәдән химияны, мәсәлән, 8нче сыйныфта бу темалардан күзәтеп булмый. Ул темаларны сайлап, ул темаларга укытучылар әзерләйләр, видео дәресләрен төшерәбез. Һәм бу уку елында бездә планда инде тагын 2 сыйныфны алырга, димәк, химия буенча ул 9нчы, 10нчы сыйныфлар була. Һәм Алга таба да, әйме? Аннан соң бит әле менә бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек форматында да сез видео әзерләргә телисез икән, әйме? Монысы ничек булачак? Бу уку елында бездә бар махсус экспертлар, кем я тикшерү комиссиясында утыра, я балалар белән уңышлы әзерли. Һәм без аларны чакырып, шулай ук видео дәрес форматында видео язмасын төшерәчәксез, әйе. Бик яхшы, миңа калса, уңышлы проект, һәм инде аның нәтиҗәсе дә һәрвакыт шулай уңышлы булсын. Рөстәм әфәнде, бик зур рәхмәт. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әле без әйтергә онытканбыз, сез бит әле үзегез робототехника буенча балаларны укытасыз икән, әйме? Менә бу эштә дә сезгә уңышлар теләп калабыз. Һәм инде яңа уку елы бик уңышлы булсын. Бик зур рәхмәт. Әйе, чынлап та, менә шулай итеп күңел итеп башладык без үзебезнең тапшыруыбызны. Без дәвам итәбез. Белем әлифбадан башлана. Һәр сабый кулына әлифба ала. Сез беләйдегезме, Россиядә әлифба музее берәү генә, һәм ул Татарстанның гүзәл Арча районында урнашкан. Бирегә Норвегия, Финляндия, Кытай һәм башка бик күп илләрдән экскурсияга киләләр икән. Әлифба, беренче битеңне ачкан көн хәтердә зур бәйрәм шикелле. Менә без Арча киллияте каршында эшләп килүче Әлифба музеенда, ул безнең илебездә бердән-бер уникаль музей, барыгызның да хәтерендәдер. Мәктәп еллары менә шушы китаптан, татар теле гомумән Әлифбадан башлана. Әлифба музее тарихы 1999 елда языла башлый. Кыскача гына Әлифба музее дип әйтсәк тә, аның тулы исеме Музей букваристики и азбучного искусства народов мира. Менә шундый аның исеме. Ә без инде аны Әлифба музее дип йөртәбез. Музей җитәкчесе Дамир Тажиев биредәге һәр экспонат турында сәгатьләр буе тәфсилләп сөйли ала. Музейны оештыручы Хөсәен Фатих улы һәм элеккеге җитәкчесе Сания Камалетдиновадан кабул итеп алган эшне ул күңел биреп башкара. Әлифба музееның беренче залы, шушы Әлифба авторлары Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова хөрмәтенә аларның залы дип без аны йөртәбез. Менә шушы зал Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова, алар бик озын гына гомер юлы үткән кешеләр. Озын гомер юлында Әлифбаны язудан тыш музейын булдыруда да катнаша Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова.
Әлеге язу өстәле һәм андагы һәр экспонатны алар үз куллары белән тапшырып калдырган. Шулай ук алар турында мәгълүмат күп җыелган биредә. Документлары, характеристикалары һәм әлбәттә әлифба китапларының төрле елларда чыгарылган басмалары. Алифбалар менә беренче алифбасымынсы, аннан соң менә бу кыз һәм тышында төшкән һәм малай менә монда кулын күтәреп тора. Төрле төсләрдә, төрле тышлыкларда ул алифбалар менә шулай итеп басылдылар. Алифбадан тыш, аларның яңадан 30-га якын китаплары бар. Ул менә алифба белән ничек эшләргә, беренче класста татар теле дәресләре, башлангыч мәктәптә татар теле укыту методикасы һәм башкалар. Менә шундый аларның башка хезмәтләре дә күп. Хәтерегездәдер, үзгәртеп кору елларындагы вәзгыять кайбер халыклар өчен язу графикасын алыштыруга этәргеч биргән иде. Без латин графикасына күчәбез дигән бер чор булып алды. Шул вакытта инде 90-ны узган Сәләй Вагизов, Рәмзия Валитовага мөрәҗәгать итәләр. Һәм алар яңадан бер алифба латин нигезендә, латин грамматикасы нигезендә алифба төзиләр. Менә алар бу өстендә аны шуны күреп була. Ул чакта латин алфавитына күчмәй калсак та, язу тарихыбызда андый чир бар. Шул җәһәттән күрәсең, татарларның алфавит тарихын өйрәнергә мөмкинлек тудырылган әлеге музейда. Педагогика киллиятенең икенче катындагы кичкенә генә бер бүлмәсеннән башланган музей көннән-көн үсә, яңара. Мәктәп укучылары да, студентлар да кем генә килсә дә яңа бер дөнья ачкандай була. Музейда бик күп кунаклар була. Төрле илләрдән татарлар яшәмәгән җир юк бит инде. Барлык җирдән киләләр. Һәм инде алар үзләренең менә матур истәлекләрен дә шушы дәфтәргә язып китәләр. Менә анда күрсәтергә була. Менә шулай язып истәлекләрен язып китәләр. Дамир Тажиев сүзләренә караганда, музей кунаклары аеруча әлифба авторларының фаҗигале язмышын сөйләгәннән соң тәэсирләнә. Сәләй Вагизов белән Рәмзия Валитова бик озын гомер юлы узсалар да, аларның язмышлары бик фаҗигале. Алар Казан педагогия институтында укыган вакытта танышалар. Икесе дә дөм ятим. Сәләй Вагизов приемный семьяда, Рәмзия Валитова балалар йортында үскән кеше. Инде танышалар, дуслашалар, соңгы курста өйләнешәләр һәм направление алып Арчага педучилищега татар теле әдәбияты укытырга киләләр. Бу була 1937 ел. Аларның сугышка кадәр 2 балалары туа. Менә монда кичкенә Римма, кичкенә Камил, менә аларның рәсемнәре. 2 бала туа сугышка хәтле. Инде 1942 елны Сәләй Вагизовны сугышка, фронтка алалар. Һәм анда 1 ел сугышканнан соң Харьков янында ул чылганышта әсирлеккә төшә. Һәм калган вакытта аның менә шушы әсирлектә була. Инде әсирлектән монда илгә кайткач, әсирлектә булган өчен 10 елга утыртып куялар. Ул Коми республикасындагы Печора лагерында менә шушында 10 ел утыра. Инде кайтканнан соң монда педагогия училищесына киткән җирне аны эшкә алмыйлар. Төрле авыр эшләрдә эшләп йөри. Аннан соң үзенең укучысы инде Зафранов булган. Менә ул Равил Әлмиевич Гали Әхметов, соңрак ул бик озак вакытлар мәгариф министры урынбасары булып эшләгән кеше. Менә ул аны шушы педучилищега эшкә кайтара. Һәм инде хатыны белән бергә Рәмзия Валитова белән алар татар теле укыта башлыйлар шушында. Һәм нәкъ шул вакытта алифбага конкурс игълан ителә. Яңа алифбага. Чөнки Гаппас Сайфуллин алифбасы инде искергән була. Алар шушы эшкә кушылып китәләр һәм алифба төзеп, алар төзиләр, менә шушындый кагазьләрдә, менә монда аерым битләрдә төзиләр, аны печатлиләр машинкада. Һәм шушылай итеп, аны бөтенесен туплап, мәгариф министрлыгындагы комиссияга итеп тапшыралар. Анда тапшырганда әле клубта чыгаралар. Авыл укытучысында йөрмәгез әле, аны профессорлар төзи алифбаны дип. Профессорлар төзегән алифбалар үтми, шушы гади алифба иң әйбәте дип 1965 елда басылып чыга.
Кеше шундый зат, ул белемсез яши алмый. Нинди дә булса өлкәдә мәгълүмат, белем җитмәсә, үзеңне булдыксыз тоя башлыйсың. Шуңа да һәр вакыт белемгә тартылык дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.